Әйтәбез. Чираттагы хәдис ган Зәйд ибн Аркам. Кала инна раҗула мин әһли нари ла ла ягзуму линнари хатта якуну хатта якуну дирасу. Айо. Хатта якуну дирсу мин адрасихи каухуд. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Чынлыкта җәһәннәм ут әһелләре шушы ут өчен шуның кадәр зурайтырлар. Ягъни бу кешеләр бу кешеләрне Аллаһ субхана тәгалә җәһәннәм әһелләрен шуның кадәр зурайтыр, хәтта аларның бер тешләре, я инде ияк сөякләре, я инде бер тешләре Ухуд тавы хәтле булыр. Күз алдына китерәсезме? Бер теше генә Ухуд тавы хәтле булыр. Ухуд тавын күргәнегез бар. Бер ягыннан икенче ягына якынча 7-дән алып 11 километрга хәтле ераклыкта. Ягъни аның шулай шуның кадәр теше зур булгач, аның гәүдәсе нинди зур була. Һәм галимнәребез әйтә, ни өчен Аллаһ аларны шулай зурайта? Һәм шушы җәһәннәм әһелләренә шушы газапта аларның шуның кадәр зур булулары аларга тагын бер кат, тагын да катырак газап китерәчәк. Аларга тагын да катырак газап китерәчәк. Аллаһ субхана тәгалә үзе сакласын җәһәннәм газабыннан. Аллаһу алям.